Питреш бүгін бүтін республикадан қунақ қабыл ете. Матбуғат сабан туын оларның редакциясы ашып жіберді. Мейданға район әлемін көтеріп шықтылар. Біздің үшін менә шушы журналистлар сабан туы деген традиция барлыққа келуінің башлангычында тұру бик зур дәрәҗә һәм біз бик шатланып бүгін үзебезнең коллегаларыбызны кабул иттек бүтін республикадан. Менә инде бәйрәм башланып китте. Хәзер бер нәҗү йоласын башкаралар. Һәрбер редакция истәлекле бүләкләр әзерләгән. Сыңыннан инде аларны уеннарда актив катнашучыларга тапшырачаклар. Ай, рәхмәт! Татмедианың 70 филиалы бар, оңа 98 газет, 79 сайт, 19 телеканал һәм 17 журнал керә. Алар татар, рус, чуаш һәм удмурт телләрендә эшли. Шул рәвешле республикада яшәүче халыкларга туган телдә мәгълүмат җиткерәләр. Күмәкләшеп, аралашып, бер-беребезне күреп, кемнең уңышларыннан бүлешеп, барышмаган эшләрне сөйләшеп, килешеп, шундый җыелышып утыра торган бер җир кирәк инде. Журналистлар алар һәр вакытта кадр артында калалар. Алар бәйрәмне сүрәтлиләр, ләкин катнашмыйлар. Шуңа уйладык инде менә үзебезнең дә безнең бәйрәм булырга тиеш. Бүтән журналистларны елга бер җыеп, бүтән республиканың җыеп бәйрәм үткәрү. Кайбер журналистлар бәйрәмдә катнашырга да, аның турында репортаж әзерләргә дә өлгерә. 40 ел шушы фотоаппаратны тартып йөрим, авыр булса да, шуңа күрә бу саматый күрешләрендә тарихка кертеп калдырмыйча мөмкин булмады. Милли уеннарда катнашу өчен чират җыелды, яңа ярышлар да бар. Менә монда аякларына зур ботинка киеп йөгерәләр. Монда кошык белән су ташыйлар. Һәрбер уенда катнашырга дип тырышабыз, чөнки кызларның да кәефләре бик әйбәт, спортивный дип әйтерлек. Синбикә журналында эшләүче Шулпан белән капчык киеп йөгерәчәкбез. Ике Шулпан йөгерә, карап торыгыз. Гыр күтәрүдә кызлар да калышмый. Әтәч тату буенча сарманлылар җитез булып чыкты. Соңгы моментта гына ишеттем, буласым. Катнашырга булдым. Һәм менә тоттым. Милли көрәштә моңарчы бер тапкырда көрәшмәгән журналистлар бил алышты. Җиңүчегә тәкә әзерләнгән. Актив редакцияләргә телефон, ноутбук һәм компьютер тапшырылачак. Питреш районыннан Шулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.